Исәнмесез, хөрмәтле укучылар? Без сезнең белән механик хәрәкәт, тизлек, вакыт, юл темаларын өйрәнәбез. Әйдәгез шул уңайдан берничә мәсьәлә шишеп китик. Беренче мәсьәлә безнең тигезсез хәрәкәт. Игътибарлы булыгыз. Машина 2 сәгатьтә 100 км юл үткән. Аннары янә 40 км юлны 1 сәгать эчендә үткән. Машинаның һәр очракта нинди уртача тизлек белән хәрәкәт иткәнен, шулай ук барлык юлны нинди уртача тизлек белән үткәнен исәпләп чыгарыгыз. Киләсе бирем тизлек, вакыт, юл формулаларын кулланып, әлеге таблицаны тутырыгыз. Шул вакытта игътибарлы булыгыз. Без метр секундларны секундларга тапкырлый алабыз, метр секундны сәгатькә тапкырлый алмыйбыз. Шул вакытта километрларны секундка бүлә алабыз, тизлеккә бүләргә кирәк булган очракта километрны метр секундка бүләргә ярамый. Километрны километр секундка яисә километр сәгатькә бүләргә генә мөмкин. Шушы нечкәлекләрне истә тотып, әлеге таблицада буш калган урыннарны исәпләп чыгарыгыз. Әлеге биремнең җаваплары киләсе биттә китерелгән. Үз-үзегезне тикшереп чыгыгыз. Киләсе биттә тигез хәрәкәт итүче җисем юлының вакытка бәйлелеге графигы буенча бу җисемнең тизлеген билгеләгез. Дөреслекдә бу бирем бик гади, игътибар итегез, 15 метр юлны үтү өчен җисем 6 секунд вакыт сарыф иткән. Димәк, безнең тизлек 15 бүленгән 6 тигез була 2,5 метр секунд. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән бүген механик хәрәкәт, тизлек, вакыт, юл темаларын өйрәндек. Шушы темаларга караган күп кенә мәсьәләләрне шиштек, күп кенә формулаларны өйрәндек. Бу гыйлемнәр сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип өметләнәм. Безнең белән булганыгыз өчен, дәресебезне караганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Татарча онлайн мәктәптә киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.